Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Исәнмесез? Исәнмесез. Иң элек сездән менә тарих турында сорашмакчы идем. Болгар кызлары триосына сез ничек килеп эләктегез һәм ни өчен барырга уйладыгыз шушы төркемгә? Бір ел элек Instagram шилтәрендә күрдем публикация. Менә Болгар кызларына бер кыз эзлибез дигән. Һәм инде язып карарга булдым. Язылдым. Шул кастингка килдем. Бер английча, бер татарча җыр җырларга куштылар. Җырладым. Һәм инде алар шалтыратырбыз сезгә, менә шушы көннәрдә дип мине кайтарып җибәрделәр инде. Где-то bir iki атна үткәчтен мин дә уже забыла бу кастинглар турында. Һәм миңа Айгөл шалтыратты да, һәм килеп китәлмисеңме, менә синең белән репертуар карамакчы идек, бергә җырлап карамакчы идек, теге звучаниены тикшерергә дип әйтте дә, мин килдем. Ничектер репетициялар башланды, шулай иттереп. Һәм инде где-то 2 атнадан соң беренче выступление безнең корстында булды. Әле официально мине Болгар кызлары дип әйтмәгәннәр дә, ләкин фоткалар керттеләр, но инде официально әйтмәделәр. Һәм берничә көннән соң икенче тур булды, кастингның икенче туры. Берничә тоже кыз килгән иде, бер 5 кыз, наверное. Барлык кызлар да җырлап чыктылар, берүшәр җыр Болгар кызлары белән. Һәм инде үзләренең сольный бер җырларын башкардылар. Һәм шул кастингтан соң мине инде алдылар, дисәң дә була. Триога. Аңлашылды. Гомумән менә Болгар кызлары триосында нинди атмосфера? Атмосфера төрлечә була, көлеп, елмаеп сөйләшләр була. Ниндидер теге обсуждение булганда все равно спорим же. Шундыйрак. Булай теге әле агрессиялар, диләр, талашулар бик әз булды. Позитивные эмоции большинство. Гомумән менә төркемгә килгәч ниндидер килешү төзелдеме, юкмы? Менә сине булай гына сүздә генә кабул иттеләрме? Ничек булды? Вообще должны были подписать контракт, но Айгөл миңа әйтте, контракт пока төзелә. Попозже типа без синең белән обязательно подпишем дип әйтте. Ягыннан ничектер теге ниләр белән TMTV премиялары белән, ягыннан тагын ниләр сабантуйлар белән ничектер онытылды. Һәм инде без теге не обговаривали каждый пункт про то, что писала в посте в Инстаграме. Вот. Акча мәсьәләсендә түләндеме менә төркем солистларына ничек түләнде акча? Акча, банкетлардан обычно как бы на 3 не делятся, руководитель больше себе забирает, и потом в копилку еще немного кладется. Но безнең теге TMTV премиясе алдыннан алган Айгөлнең кредиты бар иде. Теге җырларга, костюмнарга. Шуңа без параллельно кредит түләдек, поэтому поменьше получали, не настолько так хорошо зарабатывали, скажу. Вот. Менә килеп чыган бу костюмнар тегү өчен, шул җырларны эшкәртер өчен Айгөл үзе акча белән шөгыльләнде. Әйе, үзе шөгыльләнде. Теге без биреп барабыз нидән, выступлениедән. Ул җыела, ул үзенекен теге вкладывает. Ничектер менә шулайрак. Гомумән репертуар турында сөйләсәң, сиңа ошалган төркемдә җырларга, ниндирәк җырлар җырладыгыз сез? Син булган вакытта инде. Репертуар төрлечә бар инде ошаган теге татар җырлары. Миңа үземә күбрәк татар җырлары ошый, теге халык. Банкетларда андый җырлар җырлап булмый. Шуңа күрә теге русча, шундый старинный ниндидер җырлар инде. Бөтенсе ошап бетмәде, ләкин кая барасың җырларга кирәк, һәм шуңа теге бик каршы сүз әйтеп булмады инде. Ошамаса да җырларга туры килде. Булай татар җырларга үзем близко, как бы. Репетицияларны ясадыгыз, җырларны өйрәндегез, аерым вакыт сарыф итәләрме? Ничек тавышларга бүлеп өйрәндегез, репетицияларга күп вакыт китте? Иң башта көн сайын иде репетициялар.
Яңадан соң инде теге өйрәнә башлагачтан концертлар белән, ниләр белән, сабантуйлар белән бик репетициялар әз булды, ә менә соңга таба без тоже вот возобновили, почти каждый день репетициялар булды инде. Хәзер инде мәсьәләгә күчик. Соңгы вакытта менә соңгы хәлләрне без күрдек, белдек. Гомумән сорасым килә, фотосессияга ничек барырга уйладың? Син кайчан башыңа килде, ничек төшәргә уйладың? Һәм ничек итеп яңа Инстаграмга кертәсең килдеме? Мин үзем теге җырчы белән генә танылмаган, мин модель, поэтому мондый фотосессиялар минем бик частенько бывают. Не всегда такие образы открытые, так скажем, как все уже сказали, разные образы. И раньше тоже минем андый фотосетлар бар иде, Ойгөл аларны күрде, бер нәрсә дә әйтмәде. Аннан открытырак та фоткалар бар, даже мин скажу, в Инстаграмда можете наблюдать. И поэтому как-то мин давно уже хотела именно шундай образда сфоткаться. Мин видела интересные фотки вот в ванной, да, мне захотелось что-то необычное сделать. И поэтому мин пошла знакомому фотографу, договорилась о фотосессии. И как-то вот так фотосессию замутили, так скажем. И мин изначально знала, что мин выложу эти фотки в Инстаграм, как бы тут ничего такого нет, не вижу. Менә фотоларны куйганда сен уйладыңмы, ниндидер начар негатив комментарийлар булыр дип? Юк, чөнки мин бу фоткаларны бик алаяк ачык фоткалар дип санамыйм, шуңа да миңа ошады ул фоткалар, мин решила поделиться. Алай теге шундый ажиотаж минем персона кырында мин даже не ожидала. Менә кеше негатив яза бит инде, төрле комментарий бар, язучылар бар, шулар арасында негативта була, син аларга ничек җавап кайтарасың? Начар әйберне үзеңә ничек аласың, ничек кабул итәсең? Мин андый комментарийларга бик не обращаю внимания, потому что у каждого свое мнение, поэтому мин придерживаюсь своего мнения. Даже если мин отвечу что-то, все равно каждый остается при своем мнении, так что не вижу смысла даже отвечать. Менә бу фотосессиядан соң син әйтик кешенең игътибарында булдың. Сиңа фотосессия танылу китерде дип уйлыйсыңмы? Менә телең, халыкның телендә күбрәк бит инде хәзер шундый ситуация. Берничә көнгә йетер, ләкин миңа калса бу 3-4 көннән соң бу ситуация турында онытачаклар. Һәм, ну и это и к лучшему, так скажем. Ничек саныйсың, менә ни өчен татар эстрадасында менә син кебек ачык дип әйтегәндә кеше шулай атады, фотосессияга төшүчеләр юк. Менә баралар, менә бик аз. Ничек, ни өчен дип саныйсың? Алар бит рус эстрадасында күп андый төшүчеләр. Рус эстрадасында күп, чөнки анда тоже молодые, и тела хорошие, красивые, молодые. А татар эстрадасында мин андый выделяться иткән җырчыларны не вижу, так скажем. Если бы было, может быть, какая-нибудь такая тоже яркая девочка с красивыми телами, могла бы, наверное, выложить, не знаю. Хотя мин вот тоже посмотрела Инстаграм, кайбер җырчыларның теге, ну, помоложе, так скажем, тоже фотки в купальниках есть, и никто ничего как бы не обращает на это внимания. Даже не понимаю, почему именно минем персона кырында шундый прям ажиотаж туда. Һәм менә сине атадылар, продюсер дөресрәге атады, вульгарный дип төшкәнсең дип, син килешәсеңме аның фикере белән? Юк, чөнки миңа калса, Ойгөл бит инде изначально даже лайкала эти фотки. Могла бы сказать удали. Я бы, ну, конечно же, удалила, потому что продюсер сүзе. Миңа калса, менә шул ажиотаж башлангачтын, ул просто решила прикрыть себя, так скажем, показать меня плохой, а себя вот хороший. Менә сиңа фотога төшмә дип әйткән булды Ойгөл, ул постында язды инде, менә шундый килешү бар иде, сөйләшү бар иде, шундый менә
үзеңне күрсәтә торган, ничектер выделять итә торган фотоларны куймаска дип сөйләштек дип язган. Үзенең постында Айгөл. Бу дөрес, чыннан да дөрес идеме? Нинди сөйләшү булды? Ул әйткәнчә, менә андый сөйләшү булдымы? И бу минең башында, мин килгән группага килгән башында, минем тоже бер шундый фотосессия булды. Ул әйтте, мондый фотолар бик куймаска иде. Ну, именно вот куйма дип әйтте дә, куймаска иде дигәнрәк шундыйрак разговорлар булды. Ә инде яңадан соң теге икенче сөйләшүдә ул миңа: "Ладно, мин уже привыкла, син теге үзеңнең личная жизнь, мин не буду вмешиваться, просто мин синнән требую работу и отдачу", диде. Мин все поняла, как бы добросовестно это выполняла, поэтому то, что вот написала Айгөл үзенең постында, миңа как-то удивление булды. Һәм менә бу Айгөлнең мондый реакциясын син предательство дип әйтер идеңме? Ничегрәк менә аның Предательство. Мөнәсәбәте сиңа ошадымы? Бу ничектер аңлашылып бетмәгән кебек. Аңлашу булдымы аның ягыннан? Миңа калса бу действительно предательство, потому что Айгөл үзе лично минем белән сөйләшмәде, аңлатмады, потому что даже мин үземнең группадан китүем турында узнала только через Instagram. Заскринила шул публикацияны, аңа җибәрдем. Что означает это? То, что мин ухожу из группы. Она даже на это не ответила, просто сказала: "Ключи оставь в студии", и все. Мин такая: "Ну, хорошо". Потом уже икенче пост выложила, официально уже әйткән, что мин группадан китәм. Һәм инде аннан соң мин уже үземнең теге официально әйттем үземнең страницада, что мин уже не работаю ул группада. Менә төркемгә килгәндә менә андый ситуация була дип уйлаган идем, һәм гомумән менә китәм дип уйлаган идеңме? Менә шулай килеп чыгар дип ахыры. Юк, чөнки без изначально Айгөл белән договорились на том, что мин хотя бы 3 года буду работать. И именно на это согласилась. И даже вот если поступали там какие-то предложения теге сольно, может, миндә җырларсың, ну, кайбер артистлардан дип әйтим. Мин отказывалась, хотя очень интересные были идеи, даже выгоднее, чем группада состоять. Но мин отказывала, потому что раз мин дала слово, значит, мин держу слово. Вот. Анда продюсер шулай постында язган: "Без мөселман төркеме булмасак та, без милли коллектив, милли төркем" дигән. Һәм менә 30 ел дәверендә аларның бит инде шундый тарихы бар, үзенең төркемнең ничек дип әйтим, үзенең бер стиле бар бит инде, логотипы бар бит инде. Алар кигән, сез кигән костюмнар, алар барысы да нормаль идеме, ачык түгел идеме? Анда мин күрдем фотоларда ачык килеш кыска күлмәкләрдән дә төшкән фотолар бар. Аларны ул ачык дип санамый идеме? Ул группаның исеме-җисеменә туры киләме? Халык уйлый болгар кызларын чисто вот татарча гына җырлар дип уйлый. Һәм шуңа бик теге чакырмыйлар. Ну, хәзер бит инде английчада тыңлыйсы килә, русчада тыңлыйсы килә. Шуңа Айгөл инде поставила цель, что без теге бөтен направлениедә будем работать. Без җырладык и русчада, английчада, менә попури чыгардык недавно. Поэтому теге изначально башта костюмнары национальный иде, теге бик открытый костюмнар мин не наблюдала. Инде менә шул теге шоу эшләдек без амальгама дигән инде английча ниләр белән, Жасмин төркеме белән. Анда инде күлмәк кыскарак иде, ләкин Айгөлне не смутило, ничего не сказала. И как бы вот работали, как работали, так скажем. Үзеңнең синең мөнәсәбәтең нинди? Менә мондый шәхсән лично әйтмәү, менә бөтен әйберне интернетка хәзер чыгаралар бит инде. Соңгы арада син шул ситуацияларны үзең дә күргәнсеңдер. Мәсәлән, шул Гүзәл Уразова белән Элвин Грей бәхәсе, алар шулай ук интернет аркылы гына хәл итте бу мәсьәләне, гауга купты. Һәм сезнең очракта да менә сезнең продюсерыгыз
интернет аркылы гына язган, сезгә хәбәр итмичә. Бу дөрес иде. Бу дөрес дип саныйсызмы мондай берне кешегә халыкка чыгару? Ну, әгәр дә мода ягыннан карасаң, бәлки дөрестер. Ну, русча әйткәндә хайпануть решила на мне. Вот. А былай миңа калса, лучше бы поговорила сначала с минем белән лично, а потом уже можно что-то выкладывать. Потому что, ну, очень было неприятно узнавать о моем уходе через интернет. И менә белгәч бу турыда күргәч, бусны нинди хис кичерешләр кичердегез? Ну, мин в шоке идем вообще. Сразу позвонила своему лучшему другу, прям рассказывала так, он тоже был в шоке. Мне надо было поделиться с кем-то. Мин прям вообще. Һәм хәзер инде икенчерәк темага күчик. Сезнең кумирыгыз бармы? Онытылып китеп тыңлаган җырчыларым юк. Мин, ну, всеядный, так скажем, бөтен направлениедә дә тыңлыйм. Ну, в основном английский, русский. Татарча бик әз тыңлыйм. Һәм сезнең татар эстрадасы турында фикерегезне беләсез килә. Карашыгыз нинди татар эстрадасына? Җырчылар туры киләме менә? Халык аларны ничек яратамы, ничек кабул итәме? Хәзер инде менә яшьләр чыга бара. Алар инде яңа юнәлешләр кертәме? Бу яңа юнәлешләр белән сез теге заманчалык белән килешәсезме? Яисә килешмәгән урыннарда бармы? Хәзер инде төрле җырчылар бар. Бар әйбәт эшләгәннәр дә прям отдача белән. Ну, алар бик әз, санаулы кына. Белмим, мин бик не слежу за татарской эстрадой, так скажем, поэтому кого-то именно выделить не могу. Вот Элвин Грейның лейблында вот пару есть человек. Вот недавно мин ходила презентация Виллиның яңа җырчы, бәлки беләсездер, презентациясына Жужу барда. Мин карадым, интересно, җырлары бик шундый необычно, так скажем, ошамаган башка теге эстрада җырчыларына. Как-то вот свой стиль бик ошады. Ничек уйлыйсыз, менә татар эстрадасына инде яңалык кертү кирәкме? Татар эстрадасы шул однообразностька калмадымы? Кызык түгел, менә шундый бер төрле, бер стильдә чыга, бер аранжировка стилендә чыга җырлар. Алар халыкны туйдырмадымы? Яңалык кирәкме? Бәлки кирәктер, но мин вот как смотрю, все равно тырышалар татар эстрадасында нәрсәдер эшләргә, что-то новое все равно преподносить. Тырышалар, миңа калса, андый кешеләр булгач, татар эстрадасы пока нормально үсә, азрак булса да. Артист кешеләргә ир-егетләр бәйләнәме? Менә сиңа шәхсән бәйләнгәннәре булдымы? Әгәр дә үзеңне куясың икән, так вульгарно, возможно, бәйләнергә могутлар. Без теге андый не наблюдали, в общем, за нами, то, что кемдер бәйләнде. Все нормально относятся, все хорошо. Шәхси тормышың турында да сорашасым килә, синең егетең бармы хәзерге вакытта? Юк. Хәзер син менә Болгар кызларыннан соң планнарың нинди? Шулай ук җырларга телисеңме? Кайсыдыр коллективка бәлки барырсың? Тәкъдимләр килмәдеме сиңа бу очрактан соң? Әлегә мин үземнең ике ресторанда эшләгән эшем бар инде, основной. Шунда эшләячәкмен һәм инде иҗат итәчәкмен. Әлегә белмим, ничек килеп чыгыр, как уйлыйм пока. Ну, миңа калса иҗат итәчәкмен, барысы да әле алда. Син үзең нинди юнәлеш буенча укыйсың, белем аласың? Мин вообще дирижер академическим хором. Мин җырлыйм эстрадада, академиядә җырлыйм. Шуңа теге основной минем стильне мин әйтә алмыйм. Аңлашылды. Киләчәктә мәсәлән, без күптән түгел ишетеп бит инде, үзең дә ишеткәнсеңдер, бәлки Вахапов фестивале җиңүчесе Разис Габбасов голос тапшыруына катнашырга җыена. Син киләчәктә планнарың, бәлки уйларың, хыялларың юкмы голоста катнашып карарга, яисә бүтән конкурста менә шундый?
Білмеймін, әлеге айта алмаймын, бәлкім келіп шығар. Бәлки біз сенде көріп аларбыз. Бәлки. Яғилесін зор рахмет. Рахмат сізге. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.